Бүгін біздің Дүния студиясында қонақ бар. Ол Татарстанның атқазанган артисті, бик күпләр безнең яраткан җырчысы Лилия Муллагалиева. Хәерле көн, Лилия. Хәерле көн, Гөлназ. Менә беләсеңме, журналистикада шактый еллар эшләсәм дә, синең белән беренче тапкыр әңгәмә корам. Менә вакыт җитмәү микән ул, Худайдан шушы вакытны сайлап китерү булдымы икән? Һәм бүгенге очрашуыбыз бу юктан гына түгел, моның сәбәбе дә бар. Менә син тиздән Алла бирсә зур итеп мин дип аталган концерт программаңны тамашачыга тәкъдим итәчәксең. Ни өчен бу концерт программасын мин дип атарга булдың? Нәрсәсе белән бәйле бу? Беренчедән, бу концерт үзенчәлеклерәк, чөнки бу минем бер иҗат кичәсе кебек һәм ниндидер үземнең шушы елларда эшләгән иҗаттагы урыныма, иҗатта алган шушы хезмәтемә нәтиҗә ясап алу инде. Аннары уже киләчәктә дальше барабызмы, юкмы, ансын инде Ходай күрсәтер. Шуңа күрә 20 елдан артык бит инде эстрадага, татар халкына хезмәт итәм, Аллага шөкер. Шуларны соңгы 10 елда инде бик тыгыз үземнең репертуарымда бер 80-90% үземнең җырларны җырлыйм, көйләрен язам. Шушыларны да халык белеп бетерми, кай вакыт минем җырларны җырлап йөриләр, бирәк тә чит районга барсаң, бу бит минем җыр дип әйтәсең, бәтәш, бу синең киемең диләр. Шуңа күрә шуны да белдертәсең килеп, әле концертны теге гади итеп кенә, теге ниндидер сценарий язып, шундый итеп эшләү түгел, ә менә чын мәгънәсендә биографический цикл иттереп, шундый һәрбер җыр ул ниндидер моментта, ниндидер холыкка туры килә торган, шундый теге һәрберсенең үзенең тарихы бар. Просто җырны алдың да, яздың да куйдың түгел. Шуңа күрә аларның һәрберсен сөйләп, халыкка җиткереп, халык белән менә шундый интерактив рәвештә, менә шундый күңелле итеп, матур итеп үткәрәсең килә. Аннары инде китап чыгарасың килә шушы үземнең җырлар җыентыгы белән. Ансын да бары тик теге минеке генә әйтеп түгел, ә менә авторлар белән бәйләп, бергәлектә ул бит җыр ул көй язучы яисә сүз язучының гына хезмәте түгел. Уртак җимеш. Беренче чиратта ул шушы җырчының да, шагыйрьнең дә, көй язучы композиторның да аның хезмәте. Но мин үземне композитор дип әйтмим, мин үзенчән, чөнки мин бары тик җыр өлкәсендә укыдым, шуңа күрә ул каяндыр өстән табигатьтән бирелгән ниндидер шундый көч инде, аны аңлатып та булмый, ул шундый үзеннән үзе чыга торган әйбер, мәҗбүри язып утырып булмый аны. Лилия, менә ничек вакыт табасың, барсың, ничек өлгерәсең дип әйтәсем килә. Син 3 бала әнисе бит. Гаиләң, үзең, бакчаң һәм концертлар белән җырып кайтырга, гастрольләргә китәргә ничек вакыт табасың? Сине гаиләдә аңлыйлармы? Әлбәттә, ул мин, конечно, теге күп иттереп гастрольләргә чыгып киткән артист кеше түгел. Минем өчен һәр вакыт беренче урында гаиләм булды. Сәхнәдән менә кайсы көнне мин башка чыгыш ясамыйм икән дип теге шундый миңа әйтсәләр, мәсәлән, ниме син чыкмыйсың дип, мин шуңа риза була торган кеше. Шуңа күрә мин һәр вакыт гаилә беренче урында, гаилә нәрсә әйтә, аннары инде вакыт калган вакытыма шушы сәхнәне бәйләп алып бара. Инде ул хобби дип әйтсәм дә инде шундыйрак. Аннарсын гастрольләргә чыгып киткәндә дә мин инде теге күп коллективлар белән эшләргә туры килде бит инде. Эшләгән вакытта да мин әйтәм, 2 көннән артык булмасын. 2 көнлек гастроль булмый бит инде дип, алар мине сүгәләр инде. Шуңа күрә 4-5 көнгә сузылса инде, мин аларның кылак итләрен шәйнәп бетерәм инде, уже өйгә кайтасы килә. Алар, балалар, ирем менә шул миңа алар белән рәхәтрәк. Мин үземне аларның янында нирәк теге руслар әйтмеши, защищенныйрак хис итәм. Менә миңа шундый, мин холом шундый. Шуңа күрә теге булдыралганча параллельно инде җырлар язып, аларны шул радио телевидениегә биреп, клиплар төшереп, концертлар эшләп, ел сайын сольный концерт куеп булмый, чөнки менә шушы теге әйтәм инде, я бала табам, я авырлы, я теге үстәргә кирәк дигәндә инде, шуңа күрә бөтенесенә җитешергә тырышам. Ничек булдыралам, шулай барам инде, агымга ияреп дигәндәй. Лилия, менә син бит инде авыл кызы, ләкин авылда туып үскән әтиәниләр бит инде баласының сәхнәгә чыгып басуына ничәптер каршы киләләр. Алар нигә аны алай начар хезмәт дип кабул иткәннәр? Электән килә торган ул безнең татарлыкта, электән килә торган бер каршылык инде ул. Менә синекеләр синең сәхнәгә чыгып басуыңны ничек кабул иттеләр? Шулай ук, чөнки минем әтием һәр вакыт безне инде
Гаиләдә 5 бала, бөтенесендә шул үзенең алар бухгалтер әтием минем, икътисадчы кеше, әнием элемтә бүлеге мөдире булып эшләде гомер буе. Һәм алар безнең юлны дәвам итсеннәр дип, әле бер балага тагып карадылар инде. Әмма ләкин барып чыкмады. Менә ул бит язмыш, уйламаган җирдән шушы Сандугач кирде күңелгә җыр фестивалендә катнашып, шунда җиңеп, автомат рәвештә Казан мәдәният һәм сәнгать академиясенә укырга кирип, Казан милли мәдәният үзәгенә эшкә барып, менә шулай бөтенесе бәйләнеп, менә аны тик алдан язып куйган диләр, чыннан да аны берничек тә үзгәртә алмыйсың. Финансовый институтка укырга кирәм дип йөргән җирдән шолт итеп кирдем дә куйдым, авызын да ача алмый калдым. Ләкин әти инде мине башта берничә ел бөтенләй принимать итмәде дип әйтим, мине бу артистлыкны инде гел менә шулай теге әйтеп куя иде инде. Нәрсәгә кирәк ул дип. Аннары шул газетларда язып, телевидениеларда, аннары кызыңны күрдек, шулай булды, матур җырлый дип аңа әйтәләр ишене, бары ишетелә. Бу горурлык бит инде ул кешеләр мактап телгә алганда. Шуннан инде ул әзрәк горурлык хисе тоеп инде, яра нишисең инде дип кабул итте ахырсы инде. Хәзер инде алай әйләнми, аннарысын хатын-кыз өчен ул профессия икенче урында булырга тиештер дип уйлыйм инде мин үзем. Барыбер теге яхшы иттереп әни булып кала алсам, менә мин үзем шулай итәм инде, диме, гаиләмне ничек мин саклап барырга тиеш. Шуңа күрә ул теге мин финансистмы, мин һәр вакыт әйтә идем инде, шул укытучылар да китәләр, мәсәлән, берничә көнгә укырга. Шул ук мәйдан врачлар да китеп тора. Ул не обязательно артист кеше, гомер буена гастролер итәргә димәгән, ниндидер бер период. Туктап. Шуңа күрә хәзерге яшьләр арасында бигрәк тә күп гаиләле җырчылар. Шул хәтле сөенеп туя алмыйм, менә шул теге элеклектән калган, менә шул начар уй дип әйтәсез инде, теге ничектер теге ялгыз, баласы юк дигәнне, менә ул рамканы бөтенләй алып ташладылар хәзерге яшьләр. Шуннан да менә аларның парлы шундый дуэтлар безнең күп бит инде, гаилә белән эшлиләр. Менә бу, конечно, татар эстрадасын бер башка күтәрде барыбер. Менә һәрберсенең балалары үсә, параллельно алар хезмәт куялар, тегендә дә, монда да. Шуңа күрә хәзерге яшьләрнең өмет чаткылары һәм киләчәге зуррак дип әйтәсем килә. Лилия, әйдә шу урында әңгәмәне белеп, синең башкаруда бер мотор җыр тыңлап китик, аннан сөйләшүебезне дәвам итәрбез. Сәлам. Гадәтләрне саклыйбыз, авылдан чыкканы булсак та, заманнан калышмыйбыз. Өч почмак бәлеше пешереп, икеш кунак сыйлыйбыз. Ул табынны һәм кунакчы, авылның кызлары без, бериштән дә курыкмыйбыз. Без бит авыл кызлары, суда батмый, авылның йолдызлары, авылны гүл бакча итә, кызларның булганнары, шәһәрне дә ямьләндерә, авылның уңганнары. Сөйләшүебез дәвам итә. Тапшырыбыз кунагы Татарстанның атказанган артисты, күпләребезнең яраткан җырчысы Лилия Муллагалиева. Лилия, менә синең тавышың үзенчәлекле, ул халыкчан, менә ул табигатьтән салынган тавыш. Үзгәрмәгән, ул гомумән байыган гына менә тора бара, ул байыгына бара торган тавыш. Сезнең гаиләдә, нәселдә кем җырчы? Әтиң җырлыймы, әниң җырлыймы? Икесе дә җырлый. Әни дә җырлый, әти дә җырлый. Әтинең ягыннан опалар, Җәлия апа мәрхүмә инде, ул шундый мөнәҗәтләр җырлыйды. Аның әле сакланып калган шундый дискыда мин мәрхүм булсам, менә буларны кайчанда булса җырлар дип миңа бер диск туплап калдырды әле ул бәйетләр, мөнәҗәтләр, аларны эшлисе бар Алла бирсә киләчәктә. Менә бик матур иттереп җырлыйлар, моңлы бөтенесе дә. Әти бит инде гармунда да уйный, шуңа күрә алардан икесеннән дә күчкән инде бу. Бу синең апаларың җырлыймы соң? Апалар да җырлый, әмма ләкин алар теге
шундый табын артында мәсәлән утырганда инде аларның тавышы көчлерәк инде, минеке югалып кала. Ләкин мин теге бәлки моңлы булганга, без теге артист халкы бар, микрофонга җырлап яләшкән бит, тынычрак җырлыйбыз. Алар инде теге тамырлар, муеннардан тамырлар кабарып, от души рәхәтләнеп җырлыйлар инде. Бөтенсендә тавышлары әйбәт, көчле. Лилия, менә концертыңда ирең Илсур сәхнәгә чыгамы? Ну, менә без соңгы елларда, менә соңгы узган ел инде дип әйтегеме, шушы мин 3нче баламны күтәргән вакытта клип төшердем инде Бәби көтәбез әле дигән җырыма. Һәм шушы җырга мәйтәм уйладым да сценарийсын башта ничегрәк эшләргә дип. Аннары мәйтәм бер юлы без бик бер ничә гаилә теге ул вакытта бик күп артистлар бала таптылар бер юлы. Шуңа мин инде шулай бер тирәдә безнең теге күтәреп йөрибез инде, үзара сөйләшәбез дигәндә. Мәйтәм, әйдәгез, мин клипка төшегез әле, шушылай иттереп, матур итеп бер истәлектә калдырыйк мәйтәм. Без аны бала тугач та дәвам итәбез әле, бу клип узын гомерле була дип. Ишеннән дә менә Зәмирә Рәҗәпова, Илназ Бахлар гаиләсе гүзәл хатыны, Айгөл Ришат Шәйхетдиновлар гаиләсе, Гөлназ Илсур Шәрифҗановлар гаиләсе. Менә алар безнең һәрберебезнең балаларыбыз икешәр атна аерма белән туды. Һәм шушы клипта төштек тә, шуннан шулай сөйләшеп, дуслашып киттек, настолько инде менә якынайып, име? Балаларны уже бөтенебез табып бетердек, балаларга исемнәр куштык, ашлар үткәрдек. Инде балаларыбызга 1 яшь була дигәндә, без әниләр һәм бәбиләр проекты уйлап таптык инде. Менә шушы мәйдан бу юкка гына менә бу әйбер килеп чыкмады дип. Без, значит, гаиләләребез белән халыкка тәкъдим итәргә тиеш бу программаны дип. Ни өчен әниләр һәм бәбиләр? Чөнки әниләр бүтән баланы дөньяга тудыручы. Шуңа күрә бәбиләргә керә шул әниләр дә, әтиләр дә. Һәм шуңа күрә теге кай вакыт сорыйлар, әтиләр кая дип. Әтиләр, бәбиләр, алар әнинең тез өстендә утырган бәбиләре. Шуңа күрә әниләргә барыбер өстенлек булырга тиештер дип уйлыйбыз инде. Шулай иттереп, күңелле иттереп, шундый матур иттереп без инде Казанда моны бу концертны куйдык. Әле киләчәктә тагын алабыз, кабатлап куябыз. Һәм әниләр һәм бәбиләр проектында 21 кеше бүгенге көндә пакага әле алабыз. Чөнки инде арабызда кайберләребез инде уже бәбиләрен көтәләр. Шуңа күрә шундый дәвамлы булсын. Без инде аны халыкка да менә теге демографик яктан да инде теге сөйләп, аңлатып, гаилә җылылыгын саклау, ничек итеп яшәү дәвешләрен. Һәрбер гаилә үзенең менә шундый блок белән чыгыш ясый, анда видеолар белән, бөтенсе белән шундый теге менә. Анда инде әлбәттә безнең ирләребез дә чыгыш ясый, балаларыбыз да чыгыш ясый. Гомумән тулы гаилә белән анда без чыгыш ясыйбыз, һәрбер иҗади гаилә. Вот шулай булгач, Илсур инде телиме, катнашмый хәле юк. Туры килде. Әле мин әле Нишкәбил конкурсында да быел катнашам. Шуңа күрә әле безнең Нишкәбилдә дә гаилә белән чыгыш ясыйсыбыз бар. Шуңа күрә булар барысы да барыбер әзме күпме ул үзе дә иҗат кешесе кебек Илсур. Гармонда уйный, ул баянда уйный, җырлый ул. Шуңа күрә әгәр шулай булмаса, бер-беребезне сайламаган да булыр дип уйлыйм. Аңлап та булмаган булыр. Ничә ел гомер итәсез хәзер бергә, Лилия? 19 ел инде, менә Аллага шөкер, без инде матур. Инде гаиләм белән якыннардан сорып китә, улларың, кызларың белән. Ирем Илсур инде, Арша егете, Иске Ашыт авылыннан. Олы улыбыз Даниил 2003 елда дөньяга туды. 15 яшь булды, менә Аллага шөкер. Спорт белән шөгыльләнә, хоккей белән 4 яшьтән инде. Кызыбыз Илвина 2009 елда үземнең 30 яшькә мин аны туган көнне роддомнан алып чыктым инде, шундый. Шулай туры килде менә, ул да минем кебек үлчәү билгесе астында. Данилыбыз әтисе кебек рак кысла билгесе астында. Өченчесе инде бик татлы җимешебез инде Ильясыбыз, ул 2016 елда без аны инде диңгез ярларыннан алып кайттык, Кырымнан. Вот шундый үзенә күрә бер холыклы, аңа 2 яшьтән артып китте инде, менә Аллага шөкер, көннән-көн шундый теле ачылып, үзенең төрле шөгыльләре белән шаккатыр безне тора. Менә хәзер бит инде артистлар күбесе социаль челтәрләрдә утыра. Инстаграмда, Контактта, Фейсбукларда, Одноклассникларда. Менә син дә алар арасында бар. Менә куйган фоторәсемнәрне күреп барганда, син менә халкыбызның милли юлларын саклап, теге милли ризыкларын пешереп, төрле милли бәйрәмнәребезне бәйрәм итәсез. Менә бу тәрбия әтиәнидән килгән тәрбиядер инде. Әлбәттә, әтиәнидән авылда да без инде һәрбер бәйрәмне теге
просто бәйрәм итеп кенә түгел, мәсәлән шул ук һәрберсен теге туганнар белән аралашуны, ничектер менә үзенә күрә менә бездә һәрвакыт гармон тавышы, җыр, моң, мәсәлән, шул ук дуга укулар, алар берсе дә тукталып бетеп тормый авылда да. Шуңа күрә кечкенәдән килә бит инде булар тәрбияләү. Һәм үсә төшкән сайын, әле ул яшь чагында игътибар итмисең күбәйбергә. Тора, буларның бөтенесе дә калкып чыга һәм теге Аллаһ Тәгаләгә якынаясың дип әйтим инде. Шундый яшәү рәвешенә кирип китә, менә шулай итәргә кирәк дип, теге үзең уже әни булгачтан бөтенләй икенче төрле дугалар укытып, Коръән ашлары, Аллаһка шөкер, үткәрәбез, авызлар ачтырабыз. Теге хәйрия эшләрендә дә еш катнашырга тырышабыз инде кулдан килгән кадәр. Кайвакыт әйтәләр инде, бөтенесен дә аның күрсәтеп тә бетерәсе килми, шулай ук. Чөнки ул теге мактана торган индидер эш түгел ич инде. Шуңа күрә аларны кулдан килгән кадәр инде ул бары тик үзең аны белергә тиешсең, аны инде кешегә сөйләп әйтә торган әйбер түгел инде ул. Шуңа күрә теге әйтәләр, бер дә катнашмыйсыз дип кайбер. Мин аны теге андый әйберләрне бик куярга тырышмыйм да дип әйтәм инде. Лилия, менә синең төп нигезең хәзер Казанда. Үзегездә, гаиләгез, 5 кеше матур дип яшәп ятасыз, ләкин бит әтияни нигезе бар. Туган якка, туган нигезгә, Зөбәяргә иш кайтасыңмы? Менә айга бер тапкыр кайтып киленә инде. Кайвакыт әзрәк эш тыгызлыгы белән, аннары без бит инде хәзер үзебездән дә бигрәк балачага киенәрәк яшибез. Чөнки шәһәр баласы ул берничә кружокка йөри, укуы бит инде катлаулы дигәндәй. Менә шуларны җайлап тырышабыз инде. Но төрле вакыт була инде. Кайвакыт теге тиз арада да кайтып киләбез, пока вакыт барында кайтып килик әле дип. Төрлечә я әнкәйнең үзен чакырабыз, безнең әти, конечно, авылдан чыгып китә торган кеше түгел инде. Аның үзенең теге җиргә береккән инде ул бәгыркәем. Но әнине инде теге әзме күпме ял иттерик дип кунакка чакырасыз. Чакыргалыйбыз инде. Әйе. Лилия, менә әти, әни, туган җир, синең җырларында да шул чагыла, еш чагыла. Теге синең репертуардагы җырларда күбрәк шул әтиянигә, туган җиргә мөнәсәбәт, хөрмәт сизелеп тора. Менә үзеңнең хәзер 40-тан артык җырың бар. Репертуарда җырлар шактый. Иң яратып җырлаган җырың кайсы? Уйлап караган бармы? Аларның һәрберсе дә менә какой-то үзенә бер төрле мин теге аларны язам да инде, мәсәлән башта бит инде тавыш белән җырлап яздырам. Аннары соң аранжировка ясатам бит инде. Аранжировкага кушылып җырлап карыйм. Инде бөтенесе дә өйдә түгел, машинада күп вакыт бара. Машинада булгач инде ярты гомер мин аларны җырлыйм, музыка барганда кушылып җырлыйм. Кайвакыт шул җырларга кушылып җырлыйм. Кайвакыт инде шунда көләм дигәндә, менә шундыйдыр какой-то бер теге күңелнең иҗади процесс бара. Шуннан чагыштырам инде. Кайвакыт шуны хәтлек матур җыр кебек инде ул. Мен берничә тапкыр тыңлыйм. Аннары икенче көнгә ой мәйтәм, бу тутым әйтәм, җитешеп бетмәгән бугай. Ул җыр калыбрак тора инде. Нәрсәдер үзгәреп киткән кебек шундый. Или инде менә минем кайбер җырларым бар. Алар мәсәлән 96 елларда язылган име. Но ул бүгенге көннең стиленә әле туры килә башлады. Менә ничектер мин аны алдан язганмын. Каяндыр инде. Бу бит әле хәзер җырлап булмыймыны дип ул шулай ятты инде. Но мин аларның күбесен бу менә шушы мин дигән концертымда инде үземнең иҗат кичәмдә күрсәтәсем килә инде. Аннары соң башка артистларга да бирәсем килә, ләкин менә ул ничектер уртаклык табып бетереп булмый. Һәрбер артистның үзенең бит инаның теге теләге дигәндәй, үзенең юнәлеше. Теге кайвакыт минем җырларым кире үземә әйләнеп килә дип әйтим мин инде. Менә шулай карап җырлап алар да кире үземә. Шуңа күрә ничектер үземнең җырларым үземә бик якын. Мин теге шунысы менә бу әйбәт дип әйтә алмыйм. Теге элегрәк язган җырларны да алып җырлыйм инде. Нишләп мин моны җырламыйм әле, бер дигән җыр бит инде дип. Шуңа күрә ул теге менә сабый бала кебек инде, шундый теге кулдан әвәләгән, күңелдән, йөрәктән чыккан әйбер. Шуңа күрә. Менә Лилия Муллагалиева әйтеп таныткан җырны кайсы җырны саныйсың? Сине. Ну менә соңгы елларда инде без авыл кызлары бит инде җырланган җыр. Аның клибы да шәп. Клибы да бит инде ул бит инде все равно уж татар халкының хатын-кызларына инде мин аны теге мәдхия итеп ниттем инде. Шуннан да авыл хатын-кызлары бит инде алар нәрсә генә күрми, ничек авырлыкларны җиңеп яшиләр дигәндәй, бөтен нәрсәне булдыра ала торган. Вот, шуннан да шул тематикага инде мин аны эшлисем килеп эшләдем инде. Шуннан да ул популяр булды.
Аннары соң балаларда синең яшьлегең менә әле соңгы Бик матур җыр, тоже ул хаманда теләк тә бар иде инде шул әткәйнең исән чагында бөтен балаларыбызны шундый бер тарихи рәвештә үткәрәсе килгән иде инде шундый клипта. Мин аны, мәсәлән, ул җырны радиодан тыңлаганда, әтиәниләр дип түгел, менә үзегезне күз алдында китереп тыңлыйм. Менә син, ирең, балаларың, менә шулар минем күз алдыма килә. Кем ничек тыңлый, кем ничек кабул итә бит. Мин мәсәлән аны каядыр теге бәйрәмнәргә, мәсәлән, туган көннәргә барып җырлыйм икән. Ул инде менә шунда утырган кешеләргә багышлана, мәсәлән, картайма, теге гомер үтте димә, барсы да алда дип, менә шундый теге өндәп тә әйтелә. Ул һәркем үзеннән кабул итә бит җырны. Шулай. Лилия, менә аңа үз ахырына якынлашып килә. Синең үзеңгә нинди теләкләрең бар? Менә ничек мин моңарчы ничек яшәдем, менә шулай яшәргә ярсын. Теге миңа әйтәләр, син нинди хыялың бар дип. Минем гомергә дә теге шундый хыялланганым юк. Кай вакыт әйтәләр, менә мин мәсәлән аерым йортта яшим икән, үзебез йорт төзедек. Кемдер әйтә, минем кичкенәдән уже шундый йортта яшисем килде дип. Менә ул ничектер андый теге шундый, менә моны эшлисе килә дигән андый хыялым, андый нәрсә булмады менә. Просто менә шул китапны да мин аны теге уйлап йөрдем инде, менә кирәк, ясарга кирәк дип инде. Менә максат итеп куясың да, ишең максатыңны эшлисең. Шуңа күрә мин ул хыял дигән әйберне теге аңлап та бетермим, төбенә төшеп, кайбер кеше хыял дип бит инде. Шуңа теге хыяллану ул ничектер эшләнер, эшләнмәс, ниндидер йөзеп йөрисең дыр кебек. Куелган максатка ирешү инде ул уже синнән тора. Әлбәттә. Шуңа күрә минем менә киләчәктә Алла бирсә, балалар хәзерге вакытта менә шушы балаларның бәхетле матур тормышын күрәсе килә инде. Ничек булса да аларны укытып, кеше итеп, теге безнең йөзгә, безнең әтиәниләрнең йөзенә кызыллык китермәсәләр, шуннан да олы бәхет наверное юктыр җир йөзендә. Һәм менә шушы концертымны исән сау үткәреп җибәрергә, әле киләчәктә тагын иҗат итәргә, эшләргә Алла бирсә, барыбер теге куелган планнарны авырлыкларсыз үтәп барырга язсын. Амин, менә шул үзеңә теләгән теләкләрен тормышка ашсын. Уңышлар сиңа. Рәхмәт, Дексер. Бүген безнең Дөнья студиясында кунакта Татарстанның атказанган артисты, күпләребезнең яраткан җырчысы Лилия Муллагалиева булды. Әмин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Sağışlanma ömür uza diye Sen kaygırma yaşlılık ütkeniga Ütkeni kibir oldu yılağına Uzdu diye farklık ütkeniga Ütkeni kibir oldu yılağına Uzdu diye farklık ütkeniga Bugününe şükür itip yaşa Balaların senin